Халык теленә печән базары булып кирип киткән Тукай скверында Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатлары стелласы бар. Улпат әдипләребез Зөлфәт, Фуат Садриев портретлары янәшәсенә узган ел Факил Сафин портреты куелган иде. Быел исә алар арасында 4нче әдип Ләбиб Лиронныкы да лаеклы урынын алды. Аллаһка шөкер, менә безнең Мөслимдә дә менә шундый күркәм шәхесләребез бар. Мин телгә алып үттем баягынакта Зифа апа Басировалар да, Фаргас абый Әйүповлар да, Фулус абый Латифлар да менә шундый бәягә лаек шәхесләр иде. Иншалла, әле монда матур күркәм яшь балалар, яшь егетләр, кызлар бар. Алар арасыннан да шундый ихтирамга, шундый бүлеккә лаек шәхесләр үсеп җитәр дип уйлыйм. Тантанага җыелган райондашларыбызны һәм кунак булып кайткан әдипнең үзен район башлыгы Альберт Хужин кутлады. Үзегезнең эшегезне шундый югары дәрәҗәгә күтәреп, шулай матур иттереп сез иҗатыгызны бөтен республикага танытырлык иттереп эшләгәнсез. Без инде рөхсәт итегез бөтен мөселманнар исеменнән, үзебезнең исебезнән, сезнең белән горурланганыбызны, сезгә булган рәхмәтебезне җиткерергә, сезгә тагын да иҗади уңышлар, исәнлек, саулык телибез. Мөслимебездә яшәп иҗат итүче язучы шагыйрьләребез дә үзләренең җылы теләкләрен җиткерде. Ләбибнең бу исемне алуын бик тә теләгән идек, чөнки иҗаты белән ул аңа лаек, диде Фуат ага үзенең чыгышында. Авылдашы, балалар шагыйре Мөҗәһит Әхмәтҗанов, мәктәп укытучылары да бу чараның балалар өчен әһәмиятле булуын ассызыклады. Ләбиб Лирон минем каләмдәшемдә. Ул балалар язучысы, мин дә балалар язучысы. Ләбиб Лирон белән без бик күп мәсьәләләрдә сөйләшәбез, бер-беребезнең телен аңлыйбыз, нәрсә әйтергә теләген аңлыйбыз. Әле аннан бик күп әйберләр көтәргә була. Бу чарага шундый кешеләр күп җыелган. Ләбиб Лиронның иҗатын баетуда шуның хәтлек зур өлеш кертә бөтен халыкта. Аның исемен мәңгеләштереп, безнең арада шуның хәтлек данлыклы булуын мәңгеләштереп, анарга илми тапта куелган. Мәктәп программасында без аның шигырьләрен өйрәнәбез. Шара лицей һәм Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәп укучыларының милли җыр биюләре, курай моңнары белән үрелеп барды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.